20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер болашақ темалар турында. Ағашлар сынған, светофорлар һәм құймалар ауған. Кетмәдек. Но погода непредсказуема. Көчле жел сәбәпле килеп шыққан ғадәттән тыш хәлләр хакында Рүзәл Шарипов. Бүген Татарстанда Гомум Россия вакансиялар ярминкәсе үтте. Мен келгенім мұнда табырға өзіме банкаларда эш. Ярминкәдә нинди вакансиялар тәкъдим итә һәм аларның эш хаклары белән Шулпан Касымова танышып кайтты. Түбән Камадагы гаилә паркында күпләп агачларны кисәләр. Һәрбер агач бит аны күпме үстерергә кирәк бер караганда, шулай бит. Ни өчен 200 еллар үсеп утырган яшеллек юк. Моны Гөлнара Миңнеханова ачыклады. Татарстанда көчле давыл улы инде тәүлек буе тынмый. Синоптиклар әйтүенчә, җилнең тизлеге бүген урыны белән секундына 26 метрга җиткән. Республиканың әле бер, әле икенче районыннан шомлы хәбәрләр дә килеп тора. Кайдадыр йорт, кайдадыр коры үлән янган. Машина өсләренә агачлар ава, коймаларына, баганаларына аудара җил. Хәтта теплицалар өчеп йөри. Мондый шартларда барлык саклык чараларын күрү кирәк. Рүзәл Шарипов бүгенге хәлләрне күзәтеп барды һәм синоптиклардан җилнең кайчан тыначагы турында да кызыксынды. Актаныш районының Пушы авылы зираты. Өмәдән соң монда кытышкыч янгын чыга. Шүп-чарны сүндерергә өлгермиләр, ул кырга каба, аннары йортка күчә. Онда кеше яшәмәгән була. Аны бөтен авыл белән диярлек сүндерәләр. Мондый җилле көнне зурга җибәрмәүләре бәхетле очрак. Бескозны хуҗалыклар булар. Шуның өчен анда ши тартылмаган, шуңа мине дә китте инде. Җөреп килеп кәдәк. Монда тырма белән үләннәрне тырмап барады, но вҗисе булмады. Көчле җил Мамадыш районындагы янгынны да сүндерергә комачаулый. Монда бүген иске һәм яңа Кама Оръягы бистәләрендә камыш һәм кыры үлән яна башлый. Оннан кырылмаларга күчә йорт, сарай, ике мунча, АК машинасы да янып бетә. Только отошла буквально на 2 минуты и хрустнуло дерево. Казаннан Анастасия Матвеева да көчле җилдән зыян күргән. Эштән кайткач машинасы өстенә агач ава. Киштән синоптикларның кисәтүен күргән, әмма моның кадәр көчле булыр дип уйламаган. Такого не происходило. Минем белән шундый хәл килеп чыгар дип уйлаганым да юк иде. Агачның ширегән булуы ерактан күренеп тора. Нишләп аны вакытында кисеп атмаганнардыр инде. Бүген Түбән Камадада бер машинаның өстенә агач төшкән, капоты һәм алдагы тәрәзәләре сыдырыла. Казанның академик Парин һәм Мәүлетов урамнары чатында 76 яшьлек ир-ат өстенә светофор төшә. Бабайны хастаханәгә алып китәләр. Балтыр сөяге сынган булып чыга. Хәзер тикшерүчеләр әлеге очрак буенча җинаять эше ачкан. Светофорны дөрес куймаган өчен кем җаваплылыкка тартылачагы билгеләнә. Көчле җил республикада кичә чыкты. Аның тизлеге секундына 25 метрга кадәр җитә. Шамил Усманов урамындагы Калай койманы аудара, Сиров урамындагы Шыршыны тамыр белән йолкып чыгара. Зур Кабан бистәсендә теплицаларны урыныннан күчерә. Ут сүнеп ала. Жил бик каты, идә булганда да жил ишетелә. Авыр машиналар кәле шалкан иш белән көтеп торам, катып тыңлап. Кетмәдек. Но погода непредсказуема. Көчлесең син бик батырсың, ачулансаң җиһанны кузгатырсың. Бүген шәһәр урамнары буйлап үткәндә нәкъ менә шушы шигъри юллар искә төшә. Белгечләр моны республикага ультраполяр циклон килүе белән аңлата. Һәм мондый күренешнең Татарстанда инде соңгы 3 елда кабатланганы булмаган. Погодные условия в Республике Татарстан в настоящее время формируются под влиянием. Татарстандагы көчле җил, циклон һәм антициклон очрашу нәтиҗәсендә барлыкка килде. Шуңа урыны белән аның тизлеге секундына 26 метрга җитте. Кискен солкынтып җибәрү безгә һаваның Арктика якларыннан килүе белән бәйле. Җил бүген төнлә дә тынмаячак ди синоптиклар. Иртәгә тизлеге кимиячәк. Көн салкынча булачак. Шимбә 9 градус тирәсе булса, якшәмбе +13. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көчле җил автомобиль йөртүчеләр өчен дә куркыныч, бигрәк тә ул яннан исә зур йөк машиналары һәм автобусларның әйләнеп каплану ихтималы зур. Җиңел автомобильләрне җил астан бераз күтәрергә дә мөмкин. Шунлыктан идарәне югалтуларын сизми дә калалар. Давыллы көндә юлда булсагыз, тизлекне киметегез ди белгечләр.
Көчле жил көтәргән зур дулкыннар аркасында Шулман елгасындагы утраудан 2 кеше чыга алмый калган. Аларга коткаручылар да ярдәм итә алмый. Бүген көндез бу хакта журналистларга Татарстанның кече суднолары буенча баш дәүләт инспекторы әйтте. Иратлар Әгерҗе районындагы утрауга көймәдә барган. Юрий Венедиктов сүзләренчә, суга көймәдә керү әле рөхсәт ителмәгән, халык инде елга күлләргә чыга башлый. Апрель аенда сулыкларда 3 кешенең гомере өзелгән. Әгерҗедә ир белән хатын көймәләре капланып батып үлгәннәр. Алабугада бер хатын-кыз зур суднодан егылып төшеп хәлак була. Сорман районының Сулы Соклау авылында 11 яшьлек кыз бала өстенә турник төшкән, аның 2 яктан да яңак сөяге сынган кызны Ярчалының Кама балалар медицина үзәгенә алып китәләр һәм шунда ук операция ясыйлар. Хәзер иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Фаҗига булган урынга тикшерүчеләр дә килә. Алар балалар мәйданчыгындагы турникны урнаштыру өчен кем җаваплы булуын ачыклый. Исегезгә төшерәбез, моңа охшаш хәл март ахырында Лоиш районының Волга яшьләр үзәгендә булган иде. Анда bir малай üstüne futbol kopkası düştü. Түбән Кама яшел шәһәр дигән исемне югалтырга мөмкин. Бу көннәрдә биредә яшәүчеләр шул турда борчыла. Гаилә паркында 2 гектар майданда агачларны кискәннәр. Без тикшергәннән соң аларның авыру һәм кырыган булуы ачыкланды. Бу исә кешеләр гомере һәм сәламәтлеге өчен куркыныч тудыра ди урман хуҗалыгы хезмәткәрләре. Башкарма комитетта парк төзекләндереләчәк, киселгән агачлар урынына кедр урманы утыртыла диләр. Тик шунысы гаҗәп, 2 гектар майдандагы агачларның барысы да авыру һәм кырыган булуы ола микән соң? Бу сорауга җавап табу өчен Гөлнара Миннеханова гаилә паркына юл тотты. Дистәләгән еллар үсеп утырган агачлар урынында төпләре генә калган. Хәзер аларны махсус техника белән казып алалар. Фәниса Юнысова гаилә паркына еш килә, агачлар юкка чыкканга бик борчылган. Һәрбер агач бит аны күпме үстерергә кирәк, бер караганда, шулай бит. Biz bit muamına şatlanıp ничә ел пенсияга чыккач мин йөрим монда, шундый шатланам, шундый яхшы иде. Барыбер кайгыртабыз. Тупыл, усак, өрәңге һәм алмагачларны кискәннәр гаилә паркында тиеннәр дә яши. Хәзер күпләр алар кайда көн күрер дип борчыла. Переживаем мы за белочек, мы все переживаем. Тиеннәр өчен бик кайгырабыз, барда яхшы булыр дип өметләнәбез инде. Я не делаю из этого проблемы такой сильной. Жалко инде күпме үскән агачлар инде. Ну инде әгәрдә инде Нисәләр инде яңадан мотор итеп агачлар утырсалар, әле ясасалар инде мотор булачак. Агачларны бу урында нәрсәдер төзү өчен кискәннәрдер, шулай дип уйлаучы кешеләр шактый. Если детскую площадку, то можно. Балалар майданчыгы булса, без риза, чөнки паркның теге башындагысы кечкенә, ләкин кибет төзү кирәкми. Минемчә, алар инде бик күп. Түбән Камада яшәүчеләр үз борчуларын социаль челтәрләрдә дә язып калдырган. Түбән Кама яшел шәһәр статусын югалта. Авыру һәм кырыган агачлар белән бергә яшь тозаларында киселәр. Бар агачта кырган була алмый бит инде. Шәһәр буенча агачларны күп кистеләр, алар урынына кечкенәләрен утырталар. Булар үсеп китә алмый. Парктагы агачларны урман хуҗалыгы хезмәткәрләре тикшергәннән соң кискәннәр. Алар 2 гектар мәйданда юк ителгән. Были выявлены погибшие, перестойные и аварийные деревья. Кырган, авыру белән зарарланган һәм аварга мөмкин булган агачларны март башыннан кисәргә тотындык. Бу бирдә йөрүче кешеләр иминлеге өчен эшләнә. Киселгәннәре урынына яңалары утыртылачак. Язын 800 кедр агачы тамыр җибәрергә тиеш. На весну у нас уже планируется посадка 800 кедров. Гаилә паркында төзекләндерү эшләре каралган агачларны шуңа да кисәләр. Агачларны чистарттык. Бүгенге чирле агачларны бүгенге көндә аларның тамырларын чыгару һәм утилизациялау бара. Якын вакытта бу площадка чистартылачак һәм яңа агачлар утыртылачак. Чистартылган җирдә бернинди дә биналар, бернинди дә йортлар төзелмәячәк. Агачлар 2 гектар мәйданда кырый аламы? Нигә аларны күпләп кисәләр? Монда кедр урманы барлыкка килсен өчен күпме вакыт кирәк булачак? Бу сораулар әлегә җавапсыз кала. Билгеле булганча, 1 ел эчендә агач берничә сантиметрга гына үсә. 1 метрга җитсен өчен 10 ел кирәк. Гаилә паркында төзекләндерү эшләрен бу елны башкарып чыгарга планлаштыралар. Монда ни булачак? Балалар өчен мәйданчыклармы яки башка ял итү урыннарымы? Барысында шәһәр халкы белән фикер алышкач хәл итәчәкләр. Түбән Камадан Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.
Республикада 2 көн дәвамында эш урыннары ярминкәсе үтә. Бүген КФУда зур предприятиеләр вакансияләрдә тәкъдим итте. Быел мондый чара беренче тапкыр демография ил күләм проекты нигезендә Россия күләмендә уздырыла. Хәзерге вакытта Татарстанда 7000 эшсез бар. Вакансияләр саны 39 меңгә үк җитә. Ярминкәдәге һөнәрләрнең хезмәт хакы 60 мең сумнан башлана иде. 300 мең сум түләнә торган вазифалар да бар икән. Тулырак Чулпан Касымова. Иртәнге сәгать 10 КФУның беренче катында алма төшәр урын юк. Эш белешергә килгән кешеләр үзләрен кызыксындырган оешма вәкилләре янына ашыга. Кайсы сораша, кайсы анкета тутыра. Хезмәт урын эзләүчеләрнең күбесе студентлар. Мин программист. Шуның өчен монда килгәнем үземә эш табырга. Монда нык күп кеше, нык күп компаниялар, нык күп кешеләр белән контакт алып була. Пиар сферасы бик ошый, телевидение, может, реклама белән нәрсәдер. Похоже, шул меня бик нравится. Монда башкаларның 40 оешмасы эш тәкъдим итә. Алар арасында заводлар, хезмәт күрсәтү һәм IT тармагы оешмалары кызыксындырган барлык сорауларга да җавап бирәләр. Дөрес итеп, резюме төзергә дә өйрәнергә була. Производствода эшләр кешеләрне бүген шул изләргә килдек инде. Безнең предприятиедә яхшы төзелгән система обучения, система наставничества бар, без опыта работы, чакырабыз егетләрне, кызларны, үзебез укытабыз. Безнең фотостудияга, безнең складка, төрле направлениялар безнең офиста да бар, разработка, менеджмент, поддержка, в общем, все, что есть, все, что интересно, мы стараемся поддерживать. Можете указать название учебных заведений? Промтех оешмасы вәкилләре санкциялар кертелгәч импортны алмаштыру буенча заказлар артты. Шуңа эшчеләр кирәк. Бу предприятиедә самолет һәм вертолетларга запас частьләр җитештерәләр. Безгә инженер-технологлар, рабочий куллар кирәк, следствиеләр, операторы ЧПО, диспетчерлар. Аларның тәҗрибәләре булмаса да, без аларны өйрәтергә әзер. Мест работы было очень много, да? Мин эшләгән оешма ябылды, анда хезмәт килешүе юк иде. Һәм монда социаль пакет бар, пенсия яшенә җитәм бит инде. Шуңа стажы да кирәк. Эш бирүчеләр 60 мең сумнан алып 100 мең сумга кадәр хезмәт хакы ышандыра. Инженер һәм программалаштыручыларныкы тагында күбрәк, тәҗрибәләре булмаган кешеләргә 30 мең сум тәкъдим итәләр. Вакансиялар алар сайтта күрсәтелә, ул труд всем дигән эш Россиядә сайтында һәм сез аны карый аласыз. Хезмәт хакы буенча нинди иң күп хезмәт хакы түли торган вакансиялар дөрестән дә инженерлар өчен, конструкторлар өчен, баш конструкторлар өчен 300 меңгә хәтле түли торган вакансиялар бар. Интернет аша сатучылар, официант, укытучылар, тәрбиячеләр, технологлар, төзүчеләр, җитмәди җитәкчеләр. Хәзерге вазгыять белән бәйле төстә оборона сәнәгате эшчеләренә дә сорау зур. Ярминкәдә дары заводы вәкилләре дә бар иде. Әлеге чара бүген республиканың барлык районнарында да үтте. Ул беренче тапкыр демография ил күләм проекты нигезендә Россия буйлап та уздырыла. Татарстанда 300 оешма үз вакансияләрен тәкъдим итте. Вакансиялар ярминкәсенә бүген 4 меңгә якын кеше килде. Бу чара әле иртәгәдә дәвам итәчәк. Иртәнге сәгать 10-нан көндезге 1-гә кадәр КФУның Мраморлар залына килергә мөмкин. Чулпан Касымова, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы. Эш ярминкәсендә хәрби хезмәткә контракт буенча алучылар да бар иде. Алар мәгълүматы белән күбрәк студентлар кызыксынды. Закон буенча хәзер армия хезмәте урынына 2 еллык контрактны сайларга мөмкин. Кайда хезмәт итәсен дә егетләр үзләре сайлый ала. Ярминкәдә бу юнәлештәге ташлама һәм өстенлекләр турында сөйләделәр. Тәүге контракт 1 елдан артык вакытка төзелсә, бер тапкыр 195 мең сум бирелә. Махсус хәрби операциядә катнашучылар кимендә 200 мең сум алачак. Мобиль пункт эшли башлауның беренче сәгатендә үк контракт түзергә берничә кеше теләк белдергән. Студентларны чакырабыз. Это военная служба по контракту 2 елга, вместо военной службы по призыву 1 елга. Я хотел бы, знаете, спецназ. Минем махсус төркемнең Казандагы 26-нчы отряды разведчиклар группасына барасым килә. Нинди ташламалар һәм өстенлекләр булуын белештем. Ничек әзерләнергә кирәген сорадым. Барысын да аңлаттылар. Бөгелмә районының Кайынлык бистәсендә ифтар мәҗлесе узды. Анда район башлыгы Ленар Закиров исеменнән махсус хәрби операциядә катнашучыларны һәм анда һәлак булганнарның туганнарын да чакырганнар. Кичке ашка 100гә якын кеше җыелды. Алар авыз ача күмәкләп таравих намазы укый. Бөгелмә районының имам мөхтәсибе кунакларга вәгазьдә сөйләде. Ураза тотучының да 2 шатлыгы булыр ди. Беренчесе авыз ачканда
Birinci tamşı suyu, birinci hırma, birinci rizq, temni bula, lezzetin tabasın, anın temi de başkarak eşiktir. Bizde kişi bit, nige yolumuz naşar sondi, yırak avullarda yaşavşiler, avul yolların tez arada tüzürlük zamanşa teknologiyalar bula turup da nige olar az salına. Bu turda bugün Realne Vreme internet gazetesinden okuyalasız. Kadrlar rezervi proyektinde qatnaşuvchiları bugün Respublika reisine o'z proyektlarini taqdim etdi. Ular Tatarastanning sotsial-iqtisodiy o'sishi uchun kerakli boshlang'ichlar turida söyleydi. Sifirlashtiruv, avul xo'jaligi, salomatlik saqlov, sotsial yoqlov masalalari. Tatarastan reisining kadrlar rezervi yosh yetakchilar, idorachilar tarbiyali turgan proyekt. Anda qatnaşuvchilar yil davomida ustaligini orttira, rayon ham uyushmalarda stajirovkada o'zalar. Rustam Minixanov bu yilgi proyektlarni belgilab, ularni amalga oshirganda yordam etarga qo'shdi. Все доклады интересные. Значит, я хочу поблагодарить кураторов. Есть вещи там реальные, есть нереальные, но самое главное, у вас есть желание что-то изменить. Все приземленные, жизненные, важные проекты. Ураза гайдын Müslümanlar 21 aprelda belgilab o'tacak diniy nazorati onun tartibinde e'lon etdi. Shahar masjidlarında ertangi 7 yortida Qur'on oyatlarini o'qiyishlar. Saat 7da va'z boshlana. G'ayit namozi 8 yortiga belgilangan. Avullardan quyosh chiqib, yorti soat o'zgacha o'qirga taqdim etiladi. Tataraston muftiy Komil Hazrat Samig'ullining bayram va'zini TNV ham Planeta kanallari turdan-turi efirda ko'rsatacak. Ramazan ayı o'ngayından diniy nazoratining zakat fondi passajirlarga bo'lak yasadi. Bugun ertangi 6dan kechga qadar 30 marshrutdagi bir avtobus alarni bo'shlab yurtdi. Zakat fondi xayriyachilik bilan shug'ullanadi. Ramazan oyida yig'ilgan ақшаның bir ulushini ular shusha reys shiginlarini qoplauga bergan. Ne uchun shusha marshrutni saylaganlar so'ng? Mana Liana Baxtiyeva bilib qaytdi. Zakat xayriya fondi Turkiyada shokrat проезд бесплатный. Зәкәт хәйрия фонды Казанлыларга Рамазан айы уңаеннан бүләк ясаган 30 номерлы маршрутның бер автобусында кешеләр бүген бушлай йөри алды. Кондуктор эшкә чыгып та тормаган. Приятно булды. Шундый фонга булгач. Автобусны кичә кичтән бизәделәр. Рамазан мүбәрәк булсын дигән язулар, шарлар элеп куйганнар. Пассажирларга махсус мәгълүмат тараталар. Автобус эчендә аудиолекция укыла. Алар уразаның асылы, әһәмияте турында, Татарстанда игълан ителгән Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафоны турында да сөйлиләр. Уважаемые пассажиры, в честь священного месяца Рамадан благотворительный фонд «Закат» организовал акцию «Социальный маршрут». Әнисе белән баласы утыра иде, һәм инде әнисе, баласы сорагач, кыз кичкенә кыз сорагач, әнисенә бу нәрсә дип, бу нәрсә кәгазь дип. Әнисе аңлатты, менә бу хәйрия фонды, анда менә төрле авыру кешеләр, мохтаҗ кешеләр бар дип инде. Менә аларга шулай ярдәм итеп була дип. Эшләүче кешеләре сөйләделәр һәм Рамазан аеннан марафон бара икән, аның турында да белдем. Игетләр айы дип атала икән Рамазан кысаларында. Кешеләр керә, шокката башында аңламыйлар. Соң бер мотор автобус шариклар белән иткәч күңелләре күтәрелә. 30 маршрут автобусы Дуслык тыкырыгыннан лагерная станциясына кадәр бара. Зәкәт фонды янындагы тукталыш аша да уза. Бу транспортта безгә ярдәм сорап килүчеләр еш йөридиләр фондта. Рамазан аенда хәйриячелек эше аеруча киң кулач алган. 500 гаиләнең 400-нә азык-төлек җыелмалары инде тапшырдык. Аллага шөкер. Һәм 20ләп урында төрле мәчет мәдрәсәләребездә 2000-нән артык кеше өчен ифтар мәҗлесләре оештырдык. Һәм инде иң төп юнәлешебез әлбәттә 20 игълан ителгән авыру сабыйның 13 өчен акча тупланды бүгенгә һәм 20 ылык кешенең 13 өчен дә ярдәм тупланды. Быел бер генә автобуста халыкны бушлай йөрттек. Киләчәктә бу эшне хәлдән килгәнчә зуррак күләмле итеп оештырырга телибез диләр Зәкәт фондында. Лиана Бахтиева, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Күренекле мөгаллим, чуваш мәгърифәтчесе үз халкының язуын булдырган шәхес 25 апрельдә Татарстанда Иван Яковлевның тууына 175 ел тулуны билгеләп үтәчәкләр. Ул бу йөзендә хәзерге Тәтеш районында туып үскән, чуваш алифбасын төзегән, йөзләгән китап бастыра, беренче чуваш мәктәпләрен ача. Аның мирасын бүген ничек саклыйлар? Бу хакта Алия Сабирова. Ушки Яңа Тимбай авылы 175 ел элек биредә күренекле чуваш мәгърифәтчесе Иван Яковлев туган. Һәр урын монда аның белән бәйле. Мәктәп һәм урам Иван Яковлев исемен йөртә. Музее бар, янәшәдә бюсты да куелган. Он для своего народа выбрал путь
Ятим қалған ауыл егіті 20 яшында Сімбір Шуаш мәктәбін аша. Кішкенеден білімге ұмтылған Иван холқында оқымышлы итәргә тели. Үзе исә Сімбір гимназиясын алтын медальгә тамамлый. Казан университетына укырга керә, соңрак мөгаллимнәрне әзерли башлый. 23 яшында Идел буе буенча Шуаш мәктәпләрен аша. Беренчеләрдән булып туган ягында, Күшки Яңа Тимбай авылында. Иван Яковлевич Яковлев внес огромный вклад. Иван Яковлевка кадәр Шуаш халкының күпчелеге укый яза белмәгән, белемле шуашлар аз булган. Үз телен өйрәнмәгән бала башка фәннәрне үзләштерә алмый дип сөйләгән. Был безграмотным. Иван Яковлев Шуаш алфавитын төзи, 100дән артык дәреслек бастыра. Әлифба өчен халык авыз иҗаты материалларын җыя, аның хезмәтләренә кадәр Шуаш халкының үз язуы булмаган. Бүген мәктәпләрдә Шуаш телен Иван Яковлев хезмәтләре нигезендә өйрәнәләр. Балалар туган телдә сөйләшә, үз халкы турында шигырьләр укый. Эп чавашачи, саватып, хамырын чавашерне. Иван Яковлев күп телләр белгән, бераз татарча да сөйләшкән, аңа көтүче хакимның ярдәмчесе булып эшләгәндә өйрәнә. Пастух Хаким научил плести кнут Ивана Яковлевича Яковлева. Татар милләтеннән булган Хакимнән ул камчы үрергә дә өйрәнә. Иван Яковлев аны соклап кына үзе белән йөрткән. Шуашлар белән татарларның тарихи бәйләнеше күп булуын әйтә торган була. Мәгърифәтче турында истәлекләрен саклау өчен монда күп хезмәт куела. Күшки Яңа Тимбай авылының үзәге бу. Элек монда Иван Яковлевның туган нигезе урнашкан булса, хәзер аның истәлегенә гыйбадәтханә булдырганнар. Янәшәдә авылның күренекле шәхесләренә багышланган мемориаль комплекс бар. Үз урынын мәгърифәтче Иван Яковлев алып тора. Сделать памятную медаль в честь великого просветителя. Аның хөрмәтенә истәлек медаль ясарга ниятлибез. Бу медальне шуаш телен өйрәнүдә уңышлары өчен мәктәп укучыларына, олимпиада җиңүчеләренә тапшырырга исәп. Обучаются чувашский язык или отличники школ. 25 апрель Иван Яковлевның туган көне шуаш халкы өчен туган тел көне буларак билгеләп үтелә. Олия Сабирова, Роман Фенин, Яңа Асыр каналы. 18 апрельдә Динамо җәмгыяте оешуга 100 ел була. Аның Татарстандагы бүлеге Россиядә иң көчлеләрдән һәм зурлардан санала. Шуңа күрә Казан бөтен Россия Динамо уеннары уздыру хокукы алган иде. Анда 2000-нән артык спортчы катнашыр дип планлаштырыла. Ярышларның үзенчәлеге һәм Динамо спортчыларының казанышы турында бүген журналистларга да сөйләделәр. Юбилейны динамочылар ничек уздырырга теләгәнен Илгиз Шәкүров белеп кайтты. Хәзер Татарстанның Динамо хәрәкәтендә 25 меңнән артык кеше исәптә тора. Алар 50 спорт түрі буенча шөгыльләнә. Профессиональ клублар һәм балалар өчен спорт мәктәпләре бар. 200дән артык кеше Россиянең җыелма командаларына кергән. 100 ел эчендә 21 Татарстан динамочысы Олимпия чемпионы булган. Токиода узган соңгы уеннарда рапир остасы Марта Мартьянова алтын медаль яулады. Когда спортсмен побеждает на Олимпийских играх. Спортчының Олимпиадада җиңүе ул бөтен ил өчен зур горурлык. Динамочылар өчен спорт яшәү мәгънәсе. Безнең илдәге кешеләр сәламәт булсын өчен тырышабыз. Ватанпәрвәрлек хиссен тәрбияләргә телибез. 1998 елдан Татарстандагы Динамоны Әсхәт Сәфәров җитәкли. Спортчылар әйтүенчә, ул оешма белән идарә итүнең уңышлы алымнарын булдыручы, җиңүләргә этәрүче. Мисал өчен, Динамоның хатын-кызлар волейбол командасы дөньядагы барлык титулларны яулаган. Чирамдагы хоккей буенча Иратлар клубы 20 тапкыр Россия чемпионы булган. Тренерлары Араик Маргарянны моның өчен Россиянең рекордлар китабына керткәннәр. С таким отношением к спорту, как у Азгата Ахметовича, другого варианта не бывает. Азгат Ахметовичның спортка булган мөнәсәбәте шундый нәтиҗәләр бирә. Мин бик яхшы җәмгыятькә эләктем. Үземнең устазлык сәләтен камилләштерү өчен бөтен шартлар бар. Роль руководства у каждого, смотрите, разные виды спорта. Җитәкчелекнең спортка игътибары бик зур, алар үзләре дә аның белән шөгыльләнә. Ярышлар уздыру, спортчылар һәм тренерларны җәлеп итү бик әһәмиятле һәм катлаулы эш. Татарстан Динамосы илдәге иң яхшы җәмгыятьләрнең берсе. Моны бөтен Россия Динамо уеннарындагы җиңүләр дә раслый. Быел бу ярышлар Казанда июнь айында узачак. 2000-нән артык спортчының 11 спорт төрендә көч сынашуы каралган. Башка илләрдән дә катнашачаклар. Подтвердились. Это Таджикистан, Казахстан. Казахстан, Таҗикстан, Беларусь спортчылары киләбез диде. Безнең командага килгәндә аның составы бик көчле. Максатыбыз әлбәттә җиңү яулау. 18 апрельдә Динамо җәмгыяте оешуга 100 ел тулган көнне Мәскәүдә зур тантана узачак. Татарстанда чаралар 12 июнь Россия көненә билгеләнгән. Илгиз Шәкүров, Дмитрий Аринин, Лейсан Сәетова, Яңа Гасыр каналы.
Уфаның Нур театры Қозанға келе 25-нен 29 апрельге қадар Камал театры сахнасында 5 спектакль қойышықлар. Зифа Қадырованың Фатима драмасы, Илгиз Зәйнинің Хиял йорты, Мөдәрис Багаевның Бір мәл шәһәрдә, Мансур Гыйләҗевнең Күлмәгез, Мин үләм комедияләре күрсәтелә. Гастрольләр Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану мелодрамасы белән тамамланачак. Артистлар 4 көн эчендә 9 спектакль уйнаячак. Шулай ук мәктәпләрдә укучылар белән очрашуларда планлаштырыла. Шул тиклем тыгыз гастроль репертуарыбыз бу килгәндә менә әле монда язылмаганнары да бар. Без шушы 4 көндә монда 6 спектакль күренгән, без 9 спектакль уйнаячакбыз. Мәктәпләрдә дә очрашулар була, анда да спектакльләр уйнаячакбыз. Йөреп торабыз Актаныш, Яршаллы, Минзәле, төрле яклар менә бу яктан бу якны алган вакытта Бөгелмә, аннан соң әйтергә кирәк Азнакай, Сарман якларында йөреп торабыз. Җомга хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торыш турындагы мәгълүмат белән сезне Эльвина Насыбуллина таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Апрель безне сынап карарга булды. Һәм республика буенча температура сизелерлек кимеде. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда кояш чыгачак, температура көндез якынча 4 градус жылы, төнлә 5 градуска кадәр салкын. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада аяз, көндез 7 градуска кадәр жылы, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, көндез температура уртача +6 градус, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук алмашынучан болытлы һава, көндез якынча 7 градус жылы, төнлә 5 градуска кадәр салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә кояшлы, көндез уртача температура 8 градус жылы, төнлә якынча 4 градус салкын. Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшем ихтималы зур түгел, көндез уртача 7 градус жылы, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Якшәмбе көндә температура күтәреләчәк, явым-төшем ихтималы зур түгел. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, көндез 9 градуска кадәр жылы, төнлә уртача 4 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 34%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.